Алдан түзілген план негізінде лагерларда түрлі шаралар ұйыштырыла. Харекетлі, интеллектуал ойындар, спорт ярышлары, түрлі экскурсиялар бірсін-бірсі алыштырып, балаларға бұйығып отырыға вақыт бермейлер. Күнге 2 тапқыр қаралған ашатуда сыйфатлы әзірләнә. Рационда натураль соклар, яшелчә җиләк, җимеш, ит ризыклары Роспотребнадзор таләпләренә туры килә. Күзге мәктәп яны лагерлары башланып китте. Мәктәбебездә безнең 40 бала ял итә. Бик теләп, йөриләр балалар, тәмле ашаталар. Безнең төрле укытучыларыбыз, физкультура укытучылары, башлангыч класс укытучылары лагерда эшлиләр. Балалар белән төрле уеннар үткәрәбез, хәрәкәтле уеннар, логикага уеннар үткәрәбез. Аларны чиратлаштырабыз, бассейнга йөрибез, экскурсияларга йөрибез. Балалар бик теләп йөриләр, бик канәгать. Мөслим лицей укучылары яшьлек спорт комплексына ГТО нормативлары тапшырырга бардылар. Башлангыч класс укучылары үтәргә тиешле урыннан сикерү, идәннән күтәрелү, йөгерү һәм башка төрле күнегүләр ясадылар. Мин беренче тапкыр лагерьга килдем. Монда нык рәхәт, уйнаталар, конкурсларда катнаштыралар, тәмле ашаталар, эчертәләр. Миңа монда нык ошый. Мне здесь очень нравится. Мы здесь бегаем, прыгаем, участвуем в соревновательных играх, соревнуемся. Мне очень нравится. Я второй раз прихожу в лагерь. В лагере мне очень хорошо. Я везде участвую, и мне очень нравится в лагере. ГТО нормативлары тапшыру 2014 елдан башланды. 6 яшьтән 70 яшькә кадәр теләгән һәр кеше бу процедураны башкара ала. Яшь үзенчәлегенә карап, төрле категорияга караганнарга, мөмкинлекләре шикләнгәннәргә төрле күнегүләр үтәү каралган. 4 нормативны без бүген кабул иттек. Аларның һәр баланың үзенең күрсәткечләре бар. Шул күрсәткечләрне без яңадан инде ГТО сайтына куябыз. ГТО сайтында инде безне определять итеп, кайсының бронза, кайсы серебро, кайсы золотой знакларга тапшыралар. Соңыннан инде без аларга удостоверениелар һәм знаклар тапшырачакбыз. Каникуллар гомер буе дәвам итсен дисәләр дә, алар тәмамлана. Әмма шушы кыска гына вакыт аралыгында да укучылар төрле өлкәләрдә белемнәрен арттырып, хәрәкәтле уеннар уйнап, тәмле ашап, аралашып, вакытларын күңелле уздырсыннар иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.